Югары Шипке авылында яшәүче Рәфинә Мостафинаның йорт каршыннан ук аллы гөлле чәчәкләр каршы ала. Үзе ясаган композицияләр аеруча игътибарны җәлеп итә. Ишек алдында исә җәй әйләнәсе шау чәчәктә утырган петуния, яраннар, сальвияләре үсә. Кыш көне авыралар белән эшләү, җәй көне менә яктыда, кояшта бик тиз үрчиләр. Менә бит карагыз әле. Һәрбер сүзенә төрле матурлык бирә. Рәфинә Мостафина яран гөлләрне аеруча яратып үстерә. Без гадәттә яранның кызыл төс булуына гына ияләнсәк, биредә аның берничә төрен күрергә мөмкин. Алар турында хуҗабикә озаклап сөйли ала. Былтыр көздән 30 сорт бар яранның, 30 сорт. Байтагын югалттым да инде, бөтенсендә утыртып та бетереп булмады, кайчакта инде алар үлеп тә китәләр. 30 төрле сортын җыйган идем яранның. Мостафиннар йортында гранат агачы да бар. Һәр көз саен ул үзенең җимешләре белән куандыра. Менә 5 ел буена ул шушлай үсте. 5 ел буена. Инде менә 2 ел хәзер ул граната бирә. Аның гранатасы зур булмый инде. Тавык йомыркасы хәтлегенә бирә дә ул, аннан ары үсми. Тырыш хуҗабикәнең ишек алдында гөл чәчәкләр ямьләндерсә, йортында һәрвакыт тәмле булып пешкән ризык сөендерә. Чәкчәк, урама, гүбәдия кебек милли ашларны ул аеруча яратып пешерә. Без дә остабикәнең чәкчәк баллау вакытына туры килдек. Пешкән чәкчәгемне баллыйм. Чәгенәктән пешердем, менә хәзер баллап, әзерләп куям. Йорт эчендә һәр бүлмә саен алмаз мозаикасы белән чигелгән картиналар. Бакча мәшәкатьләреннән бушаган арада бу эшне дә яратып башкара Рәфинә апа. Әле булар гына түгел, ул хатын-кызлар өчен түбәтәйләр тегү белән дә шөгыльләнә. Энҗе мәрҗәнле, милли бизәкле, төрле төстәге баш киемнәренә хәзерге көндә ихтыяҗ барлыгын яшерми оста. Бер түбәтәй тегәргә 2 сәгать вакыт җитә миңа. Менә бер калфакны тегәр өчен 2 сәгать ярым вакыт җитә. Менә шундый бар яктан уңган алтын куллы кешеләр яши безнең җирлектә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.